Озатканда Сабира, миндә хатын-кыз чиредиләр врачлар. Бөтен өмөтем Зиләдә, Халидәкәй. Ул бит хәзер бик зур исемле хатын-кыз врачы булган. Башкалага эшкә кайта икән. Авылда да бераз торам дигән. Кайту белән синең яныңа алып керәм, ди инде әнисе. Сәрия төш күрә, имеш аның эше авырта. Уянып китсә, чынлап та шулай булып чыкты. 5 минут түзеп ятканнан соң ул Илгизне уятырга булды. Илгиз, минем вакыт җитте бугай. Ашыгыч ярдәм чакырырга кирәк булыр. Юк, бернинди дә ашыгыч ярдәм чакыртмыйбыз. Барысы да сөйләшенгән, хәзер үзем шифаханага илтеп куям. 20 минутта узмады, алар бала тудыру йортының ишек төбендә иделәр. Сәрияне акушерка караганнан соң 3нче этажга алып менеп китте. 2 сәгатьтән дә калмаячаксың, диде ул. Мин инде 30 ел бәби таптырам, бик сирәк ялгышам. Озакта үтмәде, Сәриянең тагы тулгагы башланды. Бераз яфалагач, җибәргән дә итте. Түзәрлек әле дип сөенеп тә куйды. Әнә, аның белән бер палатадагы Наташа исемле хатын бөтенләй яфалана. Түзә алмый, коридорга да чыгып китте. Сәриянең дә тулгагы ешайды. Әни кеше, малайың белән котлыйбыз. Аллага шөкер, дип эштән генә кабатлады Сәрия. Сәгать уклары җомга көннең иртәнге 5-ен күрсәтә иде. Сәрияне палатага илткәндә аның бәби тапкан урынына Наташаны алып кереп киттеләр. Табигать бушлыкны яратмый шул. Бигрәк тә бала табу йортында. Сәрия эшеннән Наташаның исән-сау кутылганын, таза бала тапканын теләп калды. 5-нче көнне Сәрияне малае белән өенә кайтырга әзерли башладылар. Гадәттә яңа туган баласын алырга килгән әти кеше бала табу йортына чәчәк бәйләмнәре, күчтәнәчләр белән килә. Чәчәк бәйләме әни кеше белән бер рәттән бәби таптырган табиб, акушерларга, шәфкать туташларына да бирелә. Чәчәкләр янына күчтәнәч мазарда өстәлә. Бала табу шатлыгы шулай бүлешенә, рәхмәтләр белдерелә. Илгиз дә гадәтне бозмыйча, нәкъ шулай башкалар кебек, бәлки әле башкалардан уздырып, бала табу йортына Сәриясе белән малайын алырга килергә чыкты. Шифахананың баш врачына да кереп, рәхмәт әйтеп чыгарга булыр. Аермыйм дисә, аермый икән язмыш. Менә тагын аларны бер казанга салды да куйды. Алай гынамы? Илгизнең баласын үз кулларына кабул итеп алырга туры килде бит Зиләгә. Әле ярый бала туган чагында бер-берсен танымадылар. Хәер, кайын танысыннар, Зилә белән Сәриянең очрашканнары булмады бит. Зиннәт бер тапкыр курслары белән төшкән фоторәсемдә күрсәткән иде күрсәтүен Сәрияне. Бик искә алып карамады ул вакытта. Аннан соң кеше фотосурәте бер төсле, ә тормышта бөтенләй икенче төсле булган очраклар да бик күп. Зилә Илгиз белән очрашуны башка вакытка, башка ситуацияга калдырды. Бүген Зилә Мисбаховна кулыннан иезәк малайларын Сәрия белән 5 минут айырма белән тапкан Наташаның ире кабул итеп алачак. Ә Илгизгә баланы тапшыруны ул акушерка Анна Михайловнага йөкләде. Иң яктык уйларым буталды син киткәч. Бәхетем кояшы елмаймай бер сүнгәч. Әрнетә йөрәкне югалту газабы. Әйтерсең лә бу гомернең азагы. Эзләдем мин сине ярсулы язларда, ярларга сыймыйча ташулар ташканда. Эзләдем мин сине иң матур айларда, табылмас җиреңнән табылыр чакларда. Сәрия җырны тыңлап бетермәде. Улын йокысыннан бүлүеннән куркып, радионы сүндереп куйды. Соңгы вакытларда бик еш яңгырый бу җыр. Күңеленә үтеп кереп, аның иң нечкә кылларына кагылып, йөрәген тетрәндерә. Минем уйларымны укыган, теләкләремне ишеткән кебек язылган бу җырның сүзләре дә, көе дә. Тик бүген бер дә сагышка биреләсе килми аның. Бәйрәм көн бит, улы Салаватның туган көне.
Сәрия бүләген бер атна элек үк әзерләп куйды. Хәзер акчаң булса, бүләк сайлау проблема түгел-түгеллеккә, әмма Сәрия шулай гадәтләнгән инде. 10 яшь үзенә күрә юбилей да әле. Укытучы зарплатасына әллә ни кыйратып булмас иде. Шөкер, Илгиз аларны кайгыртуыннан айырмый. Хәер, айырылган елларны Сәрия баласына тиешле алиментка да риза булып яшәр кебек иде. Тик Илгиз үзе иреге белән җае туры килгән саен акчалата да, башка төрле дә ярдәмен дә итеп торгач, каршы килеп азапланмады. Үзенең дә гаиләсе бар бит. Югыйсә, 2 кызлар үсә. Бер очрашканда Сәрия: "Илгиз, хатының беләме безгә алименттан башка да ярдәмеңне?" дип сорарга уйлады. Тик уеннан кире кайтты. Нигә әле миңа кирәк бу турыда белергә? Илгиз шулай карар иткән икән, димәк, акчасы җитәдер 2 гаиләгә дә. Аннан килеп Илгиз шәхси эшкуар, башкалар кебек куры зарплатада утырмый. Язмыш уларны уйырганга, уллары Салаватның бер гаебе дә юк. Нигә әле ул әти белән үскән балалардан материаль яктан ким булырга тиеш? Әни, нигә бүген иртә тордың? Ял көнедә ничек синең йокың килми ул, ә? И улым, синең туган көнне йоклап ятып буламыни? Туган көнең белән, улым. Рәхмәт, әнием, мин сине бик яратам, дип салам чәчләре белән әнисенең күкрәгенә сыенды. Салават иртәнге күнегүләрне эшләп, юынып чыгуга Сәрия туган көн бүләген яшереп куйган җиреннән тартып чыгарды. Салават әнисенең кулында спорт костюмы һәм кроссовкалар күргәч, авызы ярылып ук китте. Ничек әнисе сойлый белгән, нәк ул теләгән әйберләрне? Улым, яле киеп җибәр, карыйк әле, размерлары туры килде микән? Ярамаса да яратабыз аны, дигән булды Салават зурларча һәм ялт итеп киеп талды. Сәрия улына сокланып карап торды. Зәңгәр төстәге спорт костюмы Салаватның зәңгәр күзләрен тагын да ачыбрак җибәргән төсле булды аңа. Шул вакыт ишектә звонок шылтырады. Илгиз булуына бер шигедә булмаган Сәрия ишеккә табан атлады. Салават әтисе белән ирләшә кул биреп исәнләште. Илгиз портфеленнән конверт кебегрәк бер әйбер тартып чыгарды. Улым, монысы миннән синең туган көнеңә бүләк, дип улының кулына балалар лагерына юллама тоттырды. Илгиз республикадагы иң яхшы балалар лагерларының берсенә юлламаны җәйге каникуллар башланырга 1 айдан да әз генә вакыт калганын истә тотып алган иде. Салават сөенеп шәбәкәйләп алды. Уку елы башында лагерь ял иткән классташ малайларның сөйләгәннәрен кызышып тыңлап торган иде бит ул. Кайдан белгән диген син аны әтисе? Әтие, рәхмәт сиңа. Салаватны спорт мәктәбенә Илгиз ияртеп алып чыгып киткәч, Сәрия улы яраткан ит бәлешен ясарга тотынды. Әллә суган әшесеннән, әллә хатирәләрдән атылып чыккан күз яшьләре туктарга теләмичә, актылар да актылар. Сәриянең бүгенгедәй хәтерендә Салаватны бала табу йортыннан алып кайткач, икесенең дә арасында булган сөйләшү. Син Зиләнең шушы бала тудыру йортында эшләгәнен белеп иттеңме мине? Дип сорады Сәрия. Белгән булсам, икенче урында сөйләшкән булыр идем. Мин бит сине баш врач аша салдым. Илгизенә ышанмаска хакы юк иде аның. Шул кадәр сөю, ярату, наз, кайгырту бүләк иткән кешесе бит ул аның. Сәрия 5 көн эчендә бала табу йортында кичергән газапларын онытырга тырышты. Ләкин шайтан аларның тормышына йогынып өлгергән иде инде. Дәвамы бар.